Харис әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Кәрим Тинчурин театры менә узган якшәмбедә генә сезонын ачып җибәрде. Бу инде сезнең театр өчен 91-нче сезон. 18 сентябрь көнне туган тумаша Илгиз Зәйнев шушы спектакльнең премьерасы булачак. Үземдә уйныманда матур авылша минемчә спектакль булыр дип көтеп калабыз, Алла бирсә. Бу спектакльне, мондый жанрдагы спектакльне күптән көткән идем инде. Быелгы сезон сезнең өчен икле истәлекле, чөнки бик тиздән сезнең юбилей кичәгез көтелә. 50 яшь тула. 50 яшь элек, 50 кичкенә вакытта 50 яшь туган агайларга мен инде бабай дип карый торган идем. Алай түгел икән. Күңел һаман да яшеме бар. 18-дә, күңел 18-дә, һаман шасы каядыр, яңа рольләр, җиңел рольләр чыгарасы килә. Гадәттә без юбилей алларыннан бит инде ниндер нәтиҗәләр ясыйбыз үзебезгә. Менә сез бигрәк тә нәрсәләр өчен рәхмәтлегез язмышыгызга, тормышыгызга? Мин менә театрга язмышым ничектер театр белән бәйләнер дип уйламаган идем. Мине әниләр авыл хуҗалыгы институтына укырга кертеләр, әзерлек курсына. Мин уйладым да укып йөргәндә, әйтәм, күңел ничектер театрга тартты барбыр. Мәктәптә укыганда театраль кружокка йөрдем, анда Зәңгәршәлдән Булат ролен уйнаган идем, күңелгә ничектер күңел барбыр, театр ягына тартылды. Мин әйтәм, экзамен биреп карыйм әле, театр училищесына кереп карыйм әле, әниләрнең рөхсәтеннән башка гына. Киттем, анда экзаменны бирдем, алдылар. Шулай итеп мин әниләрдән рөхсәт алмыйчарак дип әйтсәм дә була, театр училищесына укырга кердем. Ничек хәбәр иттегез аларга, ничек кабул иттеләр әлеге хәбәрне алар? Авылга кайткачтан әйттем инде, әнигә әйттем, без әнигә әйтәбез бит инде балалар башта. Ул әтигә әйтте, генә барасы булма, театраль училищега авыл хуҗалыгына укы дип җибәрделәр. Әмма ләкин мин театраль училищега киттем. Беренче курсны тамамлагачтан, икенче курска институт культурага чакырып алдылар. Тинчурин театрына махсус группа җыелган иде. Шунда ике җегет җитми диделәр дә, без шунда укырга киттек. Әле сезне Тинчурин театрына да шушы сез студент булган чакта чакырмаганнар идеме? Шул вакытта сез инде студент чакта ук рольләр башкаргансыз театрда. Анда инде безнең Туфан абыйның Октябрь кара тәүбә спектакле мин анда Нәҗип ролен уйнадым, гармон тартып җырлыйдыр идем, рәхәтләнеп. Теге тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, хоп, һай дип матур җырлыйды. Истә калган әкиятләр бар иде, Шамил Фәрхетдиновның Алтын алма әкияте студентларда. Аннан соң Харис Туфхатуловның Сөй гомерне таплама бөрүк дигән анда сержант менә студентларда уйнаган спектакльләр бу безнең. Итесу ака торыр. Гомумән мин язмышыма бәхетле кеше мин, язмышымда бәхетле кеше. Менә кайбер актерлар бит кайбер сезонда спектакльсез утырырга мөмкиннәр. Ә минем сезон сайын менә 26 ел эшлим хәзер, ел сайын рольсез утырганым булмады. Рольләрем күп булды. Һәм ул рольләрегез дә шул кадәр төрле сезнең. Сезне менә бер жанрда гына, бер амплуада гына эшли торган актер дип әйтеп булмый. Комедияны да уйныйбыз, трагедияны да уйныйбыз, драманы, сатирикны да уйныйбыз. Мине күңелемә булай, мин үзем булай җыр төрле кеше инде. Комедия рольләрен күбрәк яратам, жанрларын күбрәк яратам. Алай гына түгел, тискәр рольләрем дә бар Сөембикәдә, мәсәлән, Нурали Ширин ролем бар иде минем, бик явыз, Казанны Мәскәүгә саткан. Аннан соң ничек кияүгә чыгарга, драма Илмар, Наид Гаитбаев, Тибала Гөлүзә, Миндар, ансы үземә якын инде. Скутник булып уйнаган иманда. Мен әйтәм бит режиссерга рәхмәт, бер Рәшит Кәлишкә рәхмәт, укытучыларыма рәхмәт. Безне Рәшит Кәлиш укытты, Тәсимә Хәләфовна, Зөфәр Харисов минем укытучыларым. Алар безгә ничек сәхнәдә үзеңне тотарга, ничек беренче адымнарыңны атлап китәргә өйрәттеләр, рәхмәт аларга. Нәкъ менә бу сорауны минем авызымнан тартып алдыгыз. Остазларыгыз кемгә рәхмәтле дип сорамакчы идем. Менә әйтеп тә бирдем инде. Иң беренче шушы дөньяга китергән өчен әти-әнимә бик зур рәхмәтле булсам, менә эшкә тотын
тотынгач Тинчурин театрына килгәчтен шушы укытучыларыма рәхмәт. Алар менә безнең бит инде падыгалар бар анда, Тәсимә Хәлифовна әйтәдер, алар сезнең шикелле актерлар, аларга кагаласы булмагыз дип, шулай дип өйрәтеп беренче адымнарны ясап җибәрделәр. Инде театрга килгәч, өлкән артистлар белән үзегездән кичкенә артистлар буламанда аларны хөрмәт итегез, исәнләшеп, елмаеп йөрегез дип менә беренче адымнарны бастырып җибәрделәр алар. Яни матур киңәшләр биргәннәр сезгә. Сез бит әле безнең 2011 елда, ялгышмасам, абсолют батырда булып калган идегез түгелме? Булды, андый хәлләр безнең бит. Һәм инде спорт белән дус дип әйтәсе була, бу бит инде ялгыш кына килеп чыкмагандыр, шулай бит? Юк. Мен кичкенә вакыттан мәктәптә укыганда шушы көрәшкә йөрдек. Аннары соң штангалар күтәрәдек. Менә театрда эшли башлагачтан безнең театраль сабантуй китте. Фәнис Наилевич безнең директорыбыз, ул оештырды бу эшне. Мин 10нчы елда укытасы килгән иде инде. Шөгыльләндем бик аты. Отып булмады. Нишисең? Көч җитеп бетмәгән. Аллага тапшырып 11нче елны әйбәтләп тагын да катырак шөгыльләнеп, мин бит Имәнлек урамында торам, анда безнең урман. Ул урманда 5 километр көн сайын иртә белән кич белән җөгереп, чаңгыда йөреп, шулай итеп хезмәт куеп, җайлыгына алынган машина түгел. Инде 11нче елда менә Мирный тынычлык бистәсендәге МВД стадионында ул елда сабантуй булды безнең. Шунда Аллага тапшырып Fiat Albea машинасы ыттым. Вот это да, дип әйтәсез. Күңелгә рәхәт. Аның әлтеге машина ытууда машиналы булдым гына дип түгел, аның беренче урында калдым дигән төшенчәсе күңелгә якты. Күңелгә яхшы. Анда бу инде нәселдән нәселгә тапшырыла торган шундый бер гаилә тарихы дип әйтсәк тә була инде, шулай бит. Менә 11нче елда аткачтан тагын 5 елдан соң тәртип шундый инде, ансында әйтим әле. Керегә ярамый, аннан соң машина атам дип көрәштермиләр. Алайса бөтен машина гәзитегә генә эләгә бит анда. Ансы да бар. Әле шул машинада йөрим рәхәтләнеп. Бик әйбәт яхшы машина булды. Сез ничек уйлыйсыз? Менә сәхнә ул дусмы? Әллә инде бөтен кимчелекләреңне күрсәтә торган шундый бер мәкәрле урынмы? Юк, мәкәрле урын бөтенләй туры килми. Дус тату эшли торган җир. Анда дус тату эшләмәсәң, театрда уйный алмыйсың, ул театр була алмый ул. Без бит инде менә бер төркем, театр үзе бер коллектив ул. Ул коллектив эчендә тагын берничә коллектив бар. Анда бит инде безнең гримерлар бар, администрация бар анда безнең, аннан соң бухгалтериялар, безнең анда берничә коллектив. Менә шулар белән дә без дус тату яшибез. Спектакльләр чыгарганда, менә хәзер шушы якынлашып килүче премьера безнең туган тумаша, без анда 30 кешедән күбрәк без анда актерлар уйныйбыз. Берничә буын ие. Менә шушы буыннар әгәр анда талаша, ямсыз итеп уртак тел тапмыйча эшләсәң, булмый спектакль. Бик тату, безнең театрыбыз бик тату, матур итеп гөрләшеп эшләп ятабыз. Шулай булсын. Менә сезгә карап торасың да, сез бөтен яктан да канәгать кеше кебек күренәсез. Бу чыннан да шулаймы? Бу сезнең тормыш девизыгызмы? Шулай яшәргә тырышасызмы? Аллаһка шөкер, мин бик канәгать. Беренчедән нәрсәдән канәгать? Менә әнигә 86 яшь тула. Аллаһка шөкер. Бәхет бу, бәхет. Яраткан хатыным бар. Эш балам бар. Кайткачтан хатыным эштән кайткач һәр көн елмаеп каршыла. Менә ул бәхет. Тагын нәрсә кирәк безгә? Менә Рамазан аенда беренче көннән намаз укый башладым. Аллаһка шөкер, тагын да бәхетемә тагын да бәхетлек өстәлде. Рәхәт, матур итеп елмаеп, көлеп яшәргә кирәк, исәнләшеп яшәргә кирәк. Без бу дөньяда вакытлыча гына, шуңа күрә кадерен белеп калырга кирәк. Бик матур теләкләр, бик матур киңәшләр. Рәхмәт килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без сезгә яңа иҗади уңышлар телибез. Һәм инде тамашачыларны театрда 11 көнне сезнең иҗат кичәгездә көтеп каласыбыз килә, шулаймы? Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, минем 11 октябрьдә булачак юбилей кичәмә рәхим итегез. Үзем шикелле авылча матур булыр дип көтеп калам барыгызны да. Бик зур рәхмәт, уңышлы матур көннәр үзегезгә. Исән сау булыгыз.